Рамазан ае тәмамланды. Бүген мөселманнар Рамазан аеның соңгы ифтар мәҗлесен үткәрде. Иртәгә ураза гаете. Барлык мәчетләрдә дә гает намазы укылачак. Ә һәр мөселман гаиләсендә бүген бәйрәм кич. Нурлатлы Зәмзәмия һәм Шамил Хисматуллиннар гаиләсе дә ураза гаетенә әзерләнә. Бәйрәмгә хәстәрләнәбез инде. Бик зур бәйрәм бит инде. Ай буе ураза булды инде, Алланың биргәненә шөкер. Менә кадер кичләре бит инде бу чын. Балалар кунакка киләләр инде бәйрәм көнне, Алла теләсә. Уразага кергәнчә балалар бөтенесе садака китерделәр. Хисмәтуллиннар өенең ишек алдына ук камыр, тәмле таба исләре таралган. Хуҗабикә Зәмзәмия ханым иртәдән үк пешерү эшләре белән мәшгуль. Булышырга туганы Венера ханым да килгән. Бәйрәм табыны мул булсын диеп, таба ашларының да төрлесен пешерергә булганнар. Зәмзәмия ханым сүзләренә караганда, Ураза гаетенә әзерләгән камыр да, башка көннәргә караганда тәмлерәк булып, тизрәк күперә икән. Барлык туганнар, балалар, күрше-күлән безнең өчен бу көнне олы кунак, ди алар. Иртәдән үк базардан җиләк-җимеш алып кергәннәр. Ниятләре, гаеттән соң барлык туганнар бергә мул табыннар артында утыру. Күп итеп кунаклар килергә инде, туганнар инде, туганнар, балалар инде бар да, семьялылар бит, семьялары белән. Аларга менә кунак итәргә инде камыр куйдык, камыр пешерәбез. Аннары бәлеш салырбыз инде. Пироглар. Пироглар пешерәбез инде. Пешерәбез, нәрсә барны өстәлгә куябыз инде, алып кайтабыз фруктылар да. Матур иттереп инде бәйрәм булсын. Гает көнендә бер-береңне сөендерү, табыннар хәзерләп, кунаклар чакыру, аларны сыйлау, үзеңә туган кардәшләреңнең хәлләрен белеп кайту фарыз. Хисматуллиннар белән Нигаматуллиннар гаиләсендә мондый гадәт элек-электән килә икән. Гает бәйрәменә дә бергә-бергә җыелабыз, бергә-бергә үткәрәбез. Менә аның балалары, минем балаларым, бөтенебез шундый матур итеп әзерләнәбез бергә. Шушылай үткәрәбез инде. Гаетебез инде бик зур бәйрәм, әлхәмдулилла шөкер. Ай буена уразалар тоттык, Аллага шөкер, Аллага шөкер. Моны көннәрен дә бик матур биреп торды Аллаһ Тәгалә. Шушының хәтлек яхшы булды. Хатын-кызлар камыр ашларын пешерү белән мәш килгәндә, йорт хуҗасы Шамил ага өйлә намазына кадәр Коръән-Кәримнән аять-сүрәләр укый. Рамазан, мөселман кардәшләребез кояш батканчыга кадәр ашау-эчүдән, шәригать тыйган гамәлләрдән тыелып, күп вакытларын догада үткәрү ае. Өлкәннәр Рамазан аен уразалар тотып, аять-сүрәләр укып үткәргәннәр. Бүген мөселман дин кардәшләребез өчен соңгы ифтар. Иртәгә шәһәрдә һәм районыбыздагы барлык мәчетләрдә дә бәйрәм намазы укылачак. Ураза гаетенә кадәр фитыр сәдакасын бирү мәҗбүри. Бүген соңгы тәравих намазы укылды. Иртәгә иртән иртүк мөселманнар гает намазына җыелачак. Иртәнге намаз мәчетләрдә 3 сәгать 30 сәгатьтә укылып, гает намазы 5 сәгать 30 минутта укылачак. Озак та үтмәде, коймак, пәрәмәчләр, калган камыр ризыклары да өлгереп табынга куелды. Зәмзәмия Венера ханымнарның күңел җылысын биреп пешергән камыр ризыклары күзләрне иркәли. Кунакларны, туганнарны каршы алырга хуҗабикәнең табыны әзер. Ризыкларыбыз пеште. Хәзер инде кунаклар гына көтәбез, әлхәмдүлилләһ, шөкер. Котлы булсын инде ураза бәйрәмнәре. Киләселәре дә насыйп булсын инде исәнлек, саулык, сәламәтлек белән. Киләсе уразаларыбыз да насыйп Әйе, булсын. Аллаһ Тәгалә тотарга да насыйп итсен, тотканнарын кабул кылсын инде Раббым. Амин, амин. Бөтен кешегә, бөтен тереклек ияләренә Аллаһ Тәгалә үзе ярдәм бирсен инде Шулай Раббым булсын, Аллам. амин. Шундый тәмле, татлы ризыклар белән, бөтен туган-тумачалар белән бергә яшәргә булсын инде Раббым Аллам. Гает, шөкер һәм зикер көне, Аллаһы Тәгаләне искә төшерү, аңа хәмде-сана әйтү, бар нигъмәтләре өчен шөкер итү көне. Ураза гаете мөбарәк булсын! Киләсе гаетләрне дә шатланышып, сау-сәламәт хәлдә, бергәләшеп каршыларга насыйп булсын!